Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Әлхәмдүлилләх, изге Рамазан айыбыз башланды. Һәр барчабыз шушы айны сагынып, көтеп алды. Һәм инде уразаларга кирдек. Шушы ураза айларында бик күп җирләрдә ураза тотучылар өчен ифтар мәҗлесләре оештырыла. Без быел беренче тапкыр Шаллы шәһәре Хаят мөслимәләр җәмгыяте яшь кызлар өчен, туташлар өчен ифтар мәҗлесләре оештырырга булдык. Безгә әлхәмдүлилләх булышырга теләүче кешеләр бик күп, һәм безнең бүгенге мәҗлесебездә Әбүзәр мәчетенең кафесында уза, һәм без әлеге чарадан бик канәгатьбез. Үзебезнең спонсорларыбызга да бик күп рәхмәтләребезне җиткерәбез. Яшь кызларны әлеге ифтар мәҗлесләренә көтеп калабыз. Рәхим итегез.